Фарид Харулович в связи с простудным заболеванием поручил мне сегодня провести заседание Государственного совета. Сессияның күн тәртибенә 15 мәсьәлә чыгарылган иде. Депутатлар тәкъдиме белән өстәмә сораулар да кертелде. Шулай да төп тема киләсе 3 елга республика бюджеты проекты. Беренче укылыштан соң аңа депутатлардан һәм хөкүмәттән 701 төзәтмә алынган була. Все названные поправки. Түзәтмәләр нигездә төгәлле кертүгә кагылышлы иде. Алар өстәмә федераль акчалар керү белән бәйле. Бу сумма якынча 10 миллиардка артып 61 миллиардка җитәчәк. Кайберләре республика ягыннан да финанслауны күз уңында тота. Бүген бюджет проектына карата нибары бер сорау гына бирделәр. Тахир Хадиев хуҗасыз этләргә приютлар төзү өчен акча каралганмы дип кызыксына. Будет ли субсидироваться новое строительство, которое частные инвесторы или, значит, муниципалы, значит, на 2023 году? Как поправка, мы ее не видели, вашу поправку. Официально она внесена не была. Но это не говорит о том, что это вопрос там откинут каким-то образом, да, над ним будут работать. Принято, спасибо. Шулай итеп, депутатлар бюджет проектын икенче укылышта һәм тулайым кабул итте. Киләсе елга керемнәр 344 миллиардка якын, чыгымнар 371 миллиард сум, кытлык 27 миллиард сум. Алдагы 3 елда да кытлык уртача бер суммада салынган. Коллеги, мы с вами приняли основные финансовые законы на следующий год и последующие периоды. Бюджетni kabul ettirge kerak. Ник дегенде, менә мәгарифкә, медицинага безнең 60-80% бюджеты безгә китеп бара. Ансыз бит яшәп булмый. Бюджет кабул ителгәндә аның артына контроль кирәк, учет кирәк. Яңа керемнәр була торган булса, калган программаларга өстәмәләр кертеп була. Ул бер вакытта да җитеп бетми инде. Ә менә шушы безнең төп мәсьәләләр буенча, төп менә шушы юнәлешләрне аларның һәрберсендә бу бюджет миңа калса хәл итә. Депутатлар бүген икътисад өлкәсендәге мәсьәләләрне дә карады. Аерым алганда оешмаларның милкенә салым буенча махсус икътисади зоналардагы идарәче компанияләргә ташлама биреләчәк. Законопроектом предусматривается. Әлеге канун проекты буенча 2023-2025 елларга милеккә салымнан аларны тулысынча азат итү, ә 2026-2028 елларда 50%-ын түләтү күз уңында тотыла. Бу ташлама махсус икътисади зоналарда сәнәгать парклары булдыручы оешмаларга кагыла. Депутатлар Дәүләт Думасына мөрәҗәгатьтә кабул итте. Ул алимент түләүчеләргә кагыла. Социаль сәясәт комитеты рәисе Светлана Захарова балык булмаганнарның әниләренә мөрәҗәгатьләр күп ди. Чөнки алимент түләүче ирләр хәрби хезмәткә алынган очракта бу бурычтан азат ителә. Депутатлар әлеге ташламаны бетерергә тәкъдим итә. Несовершеннолетние дети или нетрудоспособные, нуждающиеся в помощи родители. Балык булмаган балалар һәм эшли алмаган аналар бернинди ярдәмсез кала. Кайберәүләр өчен ул акча бердән-бер яшәүче ганагы бит. Бу мәсьәлә азакка сузмыйча балалар файдасына хәл ителергә тиеш. Бүген 2023 елга закон чыгару эшчәнлегенең планы кабул ителде. Ноябрь ахырына кадәр аңа тәкъдимнәр кертеп була. Депутатлар җирле үзидарә органнары реформасына кагылышлы закон проектының язмышы белән кызыксынды. У нас есть видение реализации органов местного самоуправления и властных полномочий осуществления на муниципальном уровне. Что мы будем делать в связи с реализацией этого закона? Ну, как я уже сказал, во-первых, рассмотрение данного закона, оно приостановлено в Государственной Думе. Значит, рассмотрена только первая глава данного законопроекта. Ну, наверное, тысячами исчисляется предложение регионов. Халык ышанычлыларына республика халкының нәсел тарихын өйрәнүче Yetkер проектында тәкъдим иттеләр. Аны тормышка ашыру өчен архив документларыннан 111 миллионнан артык язманы өйрәнергә кирәк булачак. 24 меңнән артык шәҗәрә төзелгән инде. Хөрмәтле депутатлар, biz сезгә Yetkер проектында кушылырга тәкъдим итәбез. Бу аның бер өлеше булуы гына түгел, ә республикабызның тарихын, ата-бабаларыбызның тормышын өйрәнүдә бик зур роль уйный. Депутатларда проектның атамасы буенча сорау туды. Yetkер слово есть в татарском языке, есть это вечная память. Yetkер нету, есть Яткарь с мягким знаком, с буквой А. Совершенно верно. Это просто... Яткарь нет, я уже не буду, я просто свое мнение говорю. Әмма уртак фикергә килмәделәр. Шул кадәр гаҗәеп зур, файдалы, кирәкле эш һәм аңа зур ихтыяҗ бар халыкта. Һәм әлбәттә менә сезнең эшегезне аны күбрәк җиткергә кирәк информацион яктан. Утырышта корал турындагы федераль законга үзгәреш кертү, республиканың мәгариф турындагы законындагы үзгәрешләргә дә тукталдылар. Гөлнас Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.